قد أفلح المؤمنون. Енді бір вакытны бір жігіт бір абызы янына келіп сұрау бере, "Қалды, мына мәңгі яшисем келеді мені, мәңгі яшисем келеді. Нишем екен? Бір рецепт мені жазып бер әлі, нишек?" Сен де олым иланып жиберді. Нәрсе де анлар мәңгі яшисен, что ли? Yok де, мәңгі яшәргә деген тілек юкка чыга ди ул. Әлбәттә, кардәшләрем, biz иленгәндә, кияүгә чыкканда онытабыз. Менә бу дөнья эш урыны булган шикелле, гаиләдә ул эшли торган урын. Әлбәттә, асылда ия кайтканда гаилә ул тынычлык урыны булырга тиеш, ләкин тынычлык булу ул нәтиҗә. Менә шул тынычлыкны булдырыр өчен гаиләдә хатын-кызда, ир кешедә һәм балалар да тырышырга тиеш. Шуңа күрә әлбәттә иленгәндә иленәбез, яратам дип, хәтта мисал итеп китерәм, иленгәнчә кадәр яшьләргә сорау бир, нинди хатын телисең, нинди ир телисең? Ну, анда инде романтика китә инде, яратам, былай булсын, тегеләй булсын дип әйтеп җибәрәләр. Конкретика әле юк. Менә иленгәннән соң бер ай уза, шул ук сорауны яшьләргә бир, пунктлап әйтәләр. Менә иреннә шундый булуын телим, хатын кызына шундый булуын телим. Тәҗрибә җыя башладылар дигән сүз. Шуңа күрә гаиләләр ярату белән генә булмый, кардәшләрем. Сез аны үзегез дә беләсез. Кайбер чакларда гаиләләрдә сабыр итәргә дә туры килә. Һәм менә монда безгә безнең динебез ярдәм итә. Кайчан ничек сабыр итәргә? Ачуң чыга икән, ул вакытта эндәшмәскә калырга кирәк. Әгәр дә инде менә хәзер сөйләшкәч ачу чыга башлый дигән ситуация барлыкка килә икән, шул вакытта ул сөйләшүне башка вакытка күчерергә кирәк. Ләкин шунмаска кирәк, әлбәттә гаиләдә сабырлык та кирәк. Ярату белән генә гаилә шикләнми. Хәтта бер вакытны Умар ибн Хаттаб янына бер җегет килде дә әйтә, "Хатыным белән аерылышасым килә" ди. Дигән нәрсәгә ди? Мин аны яратмыйм ди бүтән. Яра ди. Ярату булмаса, мәрхәмәтлек арагызда калмадымы ни? Мәрхәмәтлек арагызда калмадымы ни? Шуңа күрә гаиләдә мәхәббәт дә булырга мөмкин. Мәрхәмәтлек тә һәм әлбәттә сабырлык та гаиләдә, һәрбер кешедә, хатын-кызда да, ир кешедә дә әлбәттә булырга тиеш. Һәм менә ничек без әйтәбез, дөнья йорты сынаудан һәм адәм баласы хатадан имин бер кайчан да булмас. Һәрбер кешедә хата булырга мөмкин. Кайбер чакларда иленгәндә, иленер алдыннан сорау бирәләр. Табыз безгә, пожалуйста, бер хатын-кыз, шул бул күркәм холыклы булсын, гаиләсе дә яхшы булсын, тегеләй булай булсын, бөтен яклап әйтеп чыгалар ди. Шул җегеткә әйтәсе килә, "Кардәшем, син по-моему не по адресу." Андый хатын-кызлар җәннәттә була бит инде ул. Чөнки бу дөньяда кияүгә чыгасың икән, бел, кимчелексез ир кешеләр юк. Әгәр дә иленәсең икән, бел, кимчелексез хатын-кызлар булмый. Һәрбер кешедә үз кимчелеге бар. Аның турында Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте инде: "Куллу ибну Адам хата." Һәрбер адәм баласы хата кылучы, ләкин иң хәерлесе кем? Ва хайрул хаттаин ат-таввабун. Иң хәерлесе алар арасында тәүбә кылучылар. Әгәр дә хата кылды икән, хатынга килеп гафу үтен. Әгәр дә хатын-кыз хата кылды икән, иреңә барып гафу сорарга кирәк, тәкәбберлеккә урын булырга тиеш түгел. Ничек гаиләдә дә, ничек мусульман хатын-кызда да, ир кешедә дә тәкәбберлеккә урын булырга тиеш түгел, кардәшләрем. Ул сыйфат Аллаһ субханаһу ва тааляның фақат. Аннары лайыклы булган рәвештә, әлбәттә, кардәшләрем. Шуңа күрә, кардәшләрем, икенче нәрсә, ул хак булсаң да юл кую. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә безгә җәннәттә и вәгъдә итә. Әгәр дә син хаклы була торып та бәхәсне калдырсан, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәттә безгә и вәгъдә итә. Әгәр дә җәннәттә и вәгъдә итергән икән, димәк җәннәткә керәбез, Аллаһ бирсә, Аллаһ бирсә. Шуңа күрә Без эшләрдә булганда да, бөтен җирләрдә, иптәшләр белән булганда да, без компромисс табып ятабыз.
Соң гаилә дә шундый урын, кайда без компромисс табарга тиеш. Тупас хәлдә туры барып булмый. Барыбер һәрбер нәрсәдә компромисс утырып сөйләшергә, аңлатырга, былай тегеләй, булмаса башка үзенчәлек рәвештә юл белән аңлатырга кирәк. Бит кешеләр төрле. Бер фән матдәсен өйрәнеп, шуны аңлатырга кирәк. Чөнки кайбер кеше күреп аңлый, икенчесе ишетеп аңлый, өченчесе язып аңлый аның. Шунда да без моны да, кардәшләрем, шул хикмәт юл белән аңлатырга тиешбез. Ничек кеше аңлый? Баштан шуны аңларга кирәк. Кемдер мисал белән аңлый. Бер җегет әйтә, бер бала, ике бала миндә ди. Берсенә аңлатам ди. Аңлый, икенчесенә шул ук рәвештә аңлатам, аңламый. Демәк, монарга башка ысул кирәк. Монда фән кирәк инде. Хатын кызларыбыз белән дә шулай. Ир кешеләр белән дә шулай. Әгәр дә ирең аңламый икән, уйлап кара, нинди яктан анары аңлатырга кирәк икән. Әгәр дә хатыны аңламый икән, шулай ук нинди рәвештә аңлатырга без монда хикмәт белән кулланып, аны җиткезергә тиешбез. Өченче нәрсә, кардәшләрем, әгәр дә гаиләдә берәр проблема килеп чыга, гаепне үзебездә эзләргә кирәк. Бит без уйлыйбыз, менә шулай бара икән, миңа нормально, устраивает мине, яхшы инде мин. Дингә балаларыбызны, хатыннарыбызны өйрәтмибез. Әгәр дә аңлата башласак, хикмәт белән кулланмыйбыз. Айда син булай эшлә, син тегеләй эшлә, хәтта уйлап карагыз, әгәр таныш җегетне күрсәк, тәмәке тартуын. Әлбәттә беләбез, ул диннән җирак, без анара киләбез дә. Слушай, тәмәке тартма әле син. Но шуннан башланмый бит ул. Арак ичмә, шуннан башламый, кардәшләрем. Иманнан башлана, менә шуннан башлана ул. Аллаһ берлеге турында сөйләгәндә, кыямәт көн турында сөйләгәндә, менә монарга кеше хак инану белән инанса, моны кабул итсә йөрәге белән, шул вакытта инде анарга әйтергә була. Карале, Пәйгамбер булай әйтте, Куръанда Аллаһ Тәгалә булай әйтте. Галимнәр менә булай әйттеләр, менә моны инде ул кабул итә. Шулай хатыннарыбыз белән дә, балалар белән дә, ирләребез белән дә. Минемчә булмасын, синеңчә булмасын, әйдә нәрсә Аллаһ Тәгалә әйтте, шуны карыйбыз. Шуның белән бәхәс юкка чыга бара, кардәшләрем. Хәтта мисал өчен китерәм, әлбәттә, белем алу, асыл белем алу һәрбер мусульман хатын-кызның һәм ир кешенең мәс'улияте. Ләкин кайбер белемнәр безнең истебездә түгел, хәтта берәр вакыйга булганча кадәр. Өйләнмәдең син, кияүгә чыкмадың, әле үз мәс'улиятеңне ир буларак, яисә хатын-кыз буларак белү синең истеңдә түгел. Ләкин өйләндең икән, кияүгә чыктың икән, инде шул мәс'улиятларны белү ул синең истеңдә булып тора. Шуңа күрә унмаска кирәк. Фатима радиллаһу анху, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям кызы Пәйгамбер янына килеп кулын күрсәтә. Ул инде көне-төне эшли дип әйтә. Менә кара, кулымны кара диятим. Минем иремә әйтәле берәр служанка алсын. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шунда әйтә, мин сиңа моннан хәерлерәк нәрсә әйтәм. Йоклар алдыннан бергә ирең белән 33 мәртәбә субханаллаһ әйт. Бергә йоклар алдыннан 33 мәртәбә әлхәмдүлилләһ әйт. Бергә 33 мәртәбә Аллаһу акбар әйт. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям аңлатты безгә нәрсә? Гыйбадат йөрәкләрне берләштерә. Димәк, шул мәс'улиятләрне өйрәнү, хатыным, ирем, әйдә бергә. Динебездә нәрсә язылган, шуны бергә өйрәник. Бер яктан гыйбадат була. Чөнки белем алу гыйбадат. Икенче яктан йөрәкләрегез бердән була. Өченче кардәшләрем, инде кайбер мәсьәләләр юкка чыга башлый. Чөнки баш ир кеше Аллаһ Тәгалә билгеләде. Кем ирдә, кем гаиләдә баш дигән нәрсә ул, кардәшем, юкка чыга. Кемгә итаәте булырга тиеш, шулай ул мәсьәлә дә юкка чыга. Шуңа күрә Аллаһ субхана ярдәм итсә иде. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум ва яфу ан кафир." Сезгә килгән һәрбер бәла үз кулыгыз белән кәсеп иткәнегез өчен. Шура 30-нчы аят. Фудайл ибн Ияд шундый матур сүзләр әйтә: "Кай вакыт ди, мин Аллаһ каршында берәр кимчелек кылсам, берәр гынаһ кылсам, аның шомлыгын утырып йөргән атымның һәм хатынымның хылкында табам ди. Әгәр дә хатының сиңа итаәт итмәй икән, үзеңә кара. Бәлки син берәр җирдә гынаһ кылгансыңдыр. Син намаз 5 тапкыр көнгә укыйсыңмы? Юк. Соң, беренче гаип. Вакытында укыйсыңмы? Юк, кайбер вакытта кала. Ну, димәк, бу бик кимчелек. Әнинне хөрмәтлисеңме?
Aynini ziyorat etira qachon bording uyina? 1-2 yil o'zdi endi singmini xota. Alloh subhanahu va taolo bilan muomalani solih et, yaxshirt. G'aylangda balki tartibga kelar. G'aylangda bilim diniy bilimni anglat. Qizlaringga da, bolalaringga da, er bolalaringga da, xotiningga da. Chunki qardoshim, g'ayla ul kishining qilgan g'amalning ko'zgisi bo'lib turadi. Xotinlarimizga, erlarimizga qaraganda bir yoqdan kemchilik ko'rsak, ikkinchi yoqdan qardoshlarim yaxshi yoqlarida bor edi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam bizga anglata. Mu'minani dushman etib ko'rmasin de. Bir sifatin yomon deb ko'rsa, ikkinchi yog'in ko'rib rizo bo'lsin de. Muslim rivoyatida keladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bizga anglata. Xotinlaringiz bilan yaxshi muomalada bo'ling'iz. Agar ularda bir narsa o'shatmasangiz, balki siz narsanidir o'shatmassiz, ammo Alloh ondan sizga ko'p xayrliklar berir. Nisa surasi 19-oyat. Ham tag'in bir qiziq narsa bor. Er kishi bosh bitin deymi g'aylida. Lekin xotin qizlar shunda aytadilar, xotin qiz mo'yin. Qo'ya mo'yin bora shunda boshda boradilar. Biz albatta mazakni bilasizmi? Yoshlarga aytam, er kishi "Nuncha rizolashasizmi?" deyim. Rizo deylar. Men aytam, "Oshig'asin." Chunki bu maqolning davomi bor. Signal mo'yniga qo'ya borga boshdan kelirga tegish. Lekin nindi signal jiberarga qardoshlarim, biz bir necha topqir o'ylab jiberarga tegishmiz. Chunki u hikmatli, durust bo'lurga tegish. Agarda xatolar bo'lsa, ul xato o'zimizga qaytashaq. Chunki biz bitbosh. Biz o'zimiz Alloh subhanahu va taolo oldida javob berishakmiz. Xotin qizlarga qaraganda bizning mas'uliyatimiz Alloh oldida ko'proq. Shunga ko'ra agarda biror amir yoki signal jiberasi kelayotgan mo'yinga, xotiningga deb aytdik. Birinchi topqir o'yla, chunki qiyomat kunni Alloh subhanahu va taolo oldida sen javob berishaksan. Agarda adilsiz bo'lsa, Alloh taolo oldida javob berishaksan. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam bizga anglata xotin qizlarning psixologiyalarini. Xotin qiz qabirg'adan yaralgan. Sening ishing ul bir qachonda turaymas. Agar xotin qizning rohatini ko'rasing kelsa, kakligini qoramig'ina ko'r. Аны turaytirga tutinsan, sindirirsan. Sindiruing ul taloq qiluing ana. Bu hadis qardoshlarim Muslimda keladi. Shunga ko'ra Alloh subhanahu va taolo har bir bizga nasib etsa edi, bosh bo'la turib g'adilli bo'lurga, ham unutmasqa. Albatta qabirshaqlar xotin emotsiyalarga berilgan mumkin. Bizning ul emotsiyalarga berilgan haqqimiz yo'q. Chunki biz g'aylan boshlig'i. Biz Alloh subhanahu va taologa javob berishakmiz. Ni uchun? Chunki g'ayla ul salomat bo'lsa qardoshlarim, bizning jamoatimizda aniq ham salomat bo'lacak. Mana nishik. Alloh taolo har bir bizga nasib etsa edi, o'z xatolarimizni topib, yo'qqa chiqarib, g'aylarimizni tinchlik o'rni etib bo'ldirib, shu tinchlikqa shumib yasharga har bir bizga da Alloh subhanahu va taolo nasib etsa edi. Subhanaka Allohumma bihamdik, la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. La ilaha illallohul azimul halim.